Эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал, хәерле кич. Бүген Лаиш районының Усат авылында күп профильле белем йорты ачылды. Бу мәктәптә 500 бала укыячак, аларны яңа уку елы һәм яңа мәктәп белән котларга президент Рөстәм Миннеханов килде. Район өчен бу мәктәпнең ачылуы аерым бер мәгънәгә ия. Моңарча ата-аналар укучыларны һәм я күрше Столбищега, я Казанга йөрткән. Уку елы алар өчен иң көтелгәне үз авылларындагы өр-яңа бинага укырга йөриячәкләр. 1 сентябрь алдыннан шушындай матур бина, мәктәп ачылу белән котлыйм барыгызны да. Балалар безнең киләчәгебез һәм республикада бик күп эшләр эшләнә. Бу юнәлештә ремонтлар, яңа мәктәпләр төзү, ашу урыннарын тәртипкә салу, спорт объектлар булдыру. Әлбәттә, Лаиш районында да бу эш уңай гына бара. Әти-әниләр өстән тау төшкәндәй булды диләр. Усатның үзендә башлангыч мәктәп кенә бар, 4 еллык кына. Балалар автобус белән Столбищега йөриләр. Күбесен Казанга йөртәләр, бик уңайсыз иде. Без 1 сәгать буе Казанга барадыр, 1 сәгать буе Казаннан кайтадыр. Хәзер инде бик җайлы була инде. 5 минутта барабыз, кайтабыз. 1нче сыйныфка баручыларга мәктәпкә әзерләнергә ярдәм ит акциясе буенча уку кирәк-яраклары тапшырдылар. Мәктәп төзелеше Татарстан бюджетыннан финанслана 540 миллион сум. 3 катлы бина, 200 урынлык актлар залы, 250 урынга ашхана, спорт залында душ кабиналары бар, лабораториялар, балаларга ял итү бүлмәләре. Йөрергә якын, шартлар уңай, хәтта киберспорт белән дә шөгыльләнеп булачак. Очень много детей. Сер түгел, хәзер күп балалар уен дөньясында әти-әниләр күзәтеп тә бетер алмый. Монда тренерлар, укытучылар күзәтүе астында шөгыльләнәчәк. Мәктәп 500 балага исәпләнгән, бүгенгә 20 сыйныф 450 бала тупланган инде. Кабинетлар, интерактив такталар, заманча җиһазлар белән тәэмин ителгән. Лицейда инженерлык юнәлешенә өстенлек бирәчәкләр. Йөгерү юллары, футбол кыры, баскетбол, волейбол өчен универсаль мәйданнар, тренажерлар шушында ук ГТО нормаларын тапшырып булачак. 50 раз абзац. Усат җирлегендә бүген 5 меңнән артык кеше яши, лицей 2 сменада эшләүче Столбище урта мәктәбендә бушатачак. Без уйлыйбыз инде киләсе елга шушы матур мәктәптә оештырырга 2 смена һәм 900 я булмаса 1000 бала укырлык иттереп мәктәпне оештырырга. Чөнки әле икенче мәктәп ул бүген үк кирәк инде. Ул мәктәп безнең планга кертелгән. Менә шушы матур мәктәпнең кырыенда полилингвальная школа 2023 елга. Президент Столбищедагы яңа заводта да булды. Монда металл эшләнмәләр, сэндвич панельләр, зур капкалар, модуль биналар җитештереләчәк. Завод төбәкнең бу төр продукциягә ихтыяҗын тулысынча каплаячак. 300-гә якын кешегә яңа эш урыны булачак. Рөстәм Миннеханов шушында ук авыл җирлеге башлыклары белән дә очрашты. Терлек азыгы белән тәэмин итү, мал-туар санын арттыру сорауларына тукталдылар. Лаиш фермерларының өстенлеге Казанга якын булу, продукция сатар өчен базар зур. Мирәтәк авылыннан бер фермер юл булмаудан зарланды. Йөз терлекләре бар, юл мәсьәләсе эшне катлауландыра. Будем помогать, потому что мы заинтересованы, чтобы не только крупные, а наоборот более устойчивые небольшие хозяйства. Эш урыннары һәм эшләргә теләк булу, яшәү өчен инфраструктура, булар җирлек үсешенең нигезе. Лаишта бу юнәлештә эш тукталмаячак. Лаиш районыннан Гөлнас Сайфетдинова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Арча районы өстендә куе төтен, шәһәрдә инде икенче көне көнкүреш калдыклары полигоны яна, ачык уты юк, чүп-чара астан пыскып утыра. Полигон хезмәткәрләре сүзенә караганда, мондый хәл һәр ел сайын күзәтелә. Якындагы авыл полигоннан 5 чакрым ераклыкта, шуңа төтен анда барып җитми диләр. Бирегә 3 йөк машинасы туфрак ташылган, аны күрше карьердан алып киләләр. Бу янгынга каршы чаралар, әмма әлегә нәтиҗәсез. Полигон калдыклары белән тулган, аны тиздән ябарга җыенган булганнар. Полигонның тулып килү сәбәпле монда хәзер менә авыррак шүпне вакытында күмеп, вакытында уплатня итеп барырга. Шуңа күрә менә мондый әйберләр килеп чыгарга мөмкин, чөнки аны һаман үтәсе карап торып булмый. Су сипкәннең мәгънәсе юк, чөнки су сипкән саен кислород кертә дә җана гына башлый. Башка салырга кирәк. Бүген иртәнге 10-да Лаиш районының Усат авылы янында да янгын чыккан. Биредә коры үлән януы турында коткаручыларга узып баручылар хәбәр итә. Ут 1 гектар җирне камап алган була. Янгын сөндерүчеләр аны 40 минут эчендә сүндерә. Көннәр кызу тору сәбәпле Татарстанда урманнар яну куркынычы саклана. Кичәгенә Әлмәт белән Лениногорск районнары чигендә агачлар янган иде. Ут 11 гектар җирдә 15 еллык наратларны юкка чыгара.
Мамадыш районының Шәче авылында яшәүче умартачы Садыйковлар гаиләсе безнең редакциягә умарта кортларын күпләп үлү турында хәбәр итте. Соңгы атнада аларның 110 баш умартасы юкка чыга, сәбәбен якындагы рапс басуын бөҗәкләрдән эшкәртүдән күрәләр. Әмма оешма җитәкчелеге мондый гаеп белән килешми һәм проблема килеп чыгуга китергән сәбәпләргә карата үз фикерен җиткерә. Русский порода булайтып кулны куйсаң, моның яртысы кулны чыгарга тиеш. Хәзер Садыйковлар умарталыгында кортлар бөзелдәве ишетелми дә. 13 август төнендә 240-ка якын умартаның 110-ында кортлар үлә. Күрәс өшеп чыга торган корт юк. Менә моның içində булган, менә внутри улевый дип шул дип аталган булар. Яшь кортлар булар. Андың içində расплод, бөтенесе поражен инде. Умартачылык Садыйковларның гаилә һөнәре. Мондый хәлгә беренче тапкыр алар 2019 елда юлыга. Ул чакта якындагы рапс басуын бөҗәкләрдән саклар өчен эшкәрткән иделәр дип сөйлиләр. Нәтиҗәдә умарталык тулысы белән юкка чыга. Быел да шул хәл. 4 миллион сумнан артык зыян салынган дип саный Садыйковлар. Менә булар менә быел тернәкләнеп җиткәннәр иде инде. Бал бирмәселәр дә артык. Лётный корт бик күп кимеде. Умарта авызында бүлеп торалар, кич белән шушы бүрек чаклы булып чыгып. Бал магазиннарны салдырып алганнан соң уяга сыймыйча. Алар юкка чыкты. Монда эшләүче хуҗалык үз кырларын эшкәртер алдыннан умартачыларны кисәтә. Сүз кортлар өчен зарарсыз булган 3нче класслы препаратлар турында барды ди авыл халкы. Кагыйдә буенча рапс кырлары авыллардан һәм умарталыклардан 7 километр ераклыкта урнашырга тиеш. Монысы исә Шәче авылына 4,5 километр ераклыкта, ә Кләүш авылына гомумән 500 метр ераклыкта урнашкан. Химикатлар рапсның чәчәгенә үксенгән диләр умартачылар. Корт очып килә, ә кирдән оясына инде кайта алмый. Умартачылар сүзләренчә рапс чәчелгән җирләр АПК продовольственная программа җәмгыятенеке. Аның җитәкчесе белән без телефон аша аралаштык. Свои догадки есть? Бәлки якында урнашкан күп еллык культураларны шәхси оешмалар эшкәрткәндер. Монда безне генә гаепләү дөрес түгел дип саныйм. Моны расларга кирәк. Җәй дәвамында бернинди шикаят та булмады. Кырларда тиешле препаратларны кулланып үз эшенең осталары эшли. Әгәр дә безнең гаеп расланса, алга таба нишләргә икәнен хәл итәчәкбез. Бу мәсьәләгә карата Мамадыш районының авыл хуҗалыгы идарәсендә җавап ала алмадык. Кортлар күпләп үлгәннән соң Садыйковларга район авыл хуҗалыгы идарәсеннән махсус комиссия килә. Агроном, умартачылык белгече, ветеринар табиб анализлар ала. Алдылар, үлгән кортларын да алдылар, басудагы аңгуланган кырдагы үсемлекләрен дә алдылар, бит экспертизага җибәргә. Хәзер инде безнең беренче бурыч экспертиза үткәрә торган урыннарны табу. Бездә аккредитация үткән лабораторияләр дә юк. Татарстан генлегендә монда хәзер 6 ай бар безнең. Мәскәүгә җибәргән. Анализлар нәтиҗәсе кайчан билгеле булачагын әлегә беркем әйтә алмый. Җыелган биоматериалны Садыйковлар үз акчасына башка төбәккә илтеп лабораториягә тапшырырга тиеш. Быел мондый хәлләр Арча, Тәтеш, Питрәч, Буа, Балык бистәсе районнарында да кабатланды. 1 июльдән умартачылар хукукын яклый торган яңа закон үз көченә кергән иде. Ул эшмәкәрләрнең махсус паспорты булуын күздә тота. Законда язылганча кырларны эшкәртү турында хәбәрне дә алдан алганнар, ә нәтиҗәдә барыбер кортлар күпләп үлә. Димәк, әлеге чаралар гына умартачылар һәм аларның хукукын якламый булып чыгамы? Мамадыш районыннан Динәк Самдино, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Берсе 80 яшендә авырып сауыкканнан соң коронавирустан вакцина ясарга килгән, икенчесе ковид белән реанимациядә ятканда терелгәч прививка салдырырга үзенә сүз бирә. Өченчесе аны әти-әнисе каты авырганнан соң кадатырга була. Республика сырхауханәләренә вакцина ясатырга килүчеләрнең һәрберсенең үз тарихы. Бүгенгә Татарстанда 944 меңнән артык кеше вакцина ясаткан, шуларның 771 меңе инде икенче өлешендә ала. Проходите на вакцинацию. Владимир Янгулов бүген Спутник V вакцинасының беренче компонентын ясата. Нәкъ менә шунысы нәтиҗәле дип саный. Әйләнә тирәмдәгеләр барысы да прививка кадатты инде ди. Во-первых, сейчас очень много ограничений. Хәзер ковид белән авырмаган һәм аңа каршы вакцина ясатмаган кешеләргә карата чикләүләр күп. Икенчедән, якыннарым белән уралашканда аларга миннән бернинди куркыныч янамавын телим. Светлана Яковлевага исә 81 яшь. Коронавирус белән гыйнварда авырган. Хәзер үзен киләчәктә дә саклар өчен прививка ясата. 17-го отвезла сестру в больницу. Менә әле 3нче көн генә коронавирус белән авырый башлаган апамны хастаханәгә илттек. Үпкәләренең 25-30%-на зыян килгән. Шуңа ясатырга булдым. Кабат йоктырсам да җиңелрәк формада узачагына өметләнәм. Спасение будет, если я заболею, в легкой форме перенесу. Казанның 10-нчы сырхауханәсендә 4 төрле вакцинаның 4-се дә бар. Халык Спутник V, Спутник Light, Ковивак һәм Эпивак Корона арасыннан теләгәнен сайлый ала. Эпивак Корона, Ковивак, Спутник Light запись белән принимать итәбез. Спутник Light бер тапкыр авыртып 60 яшькә кадәр бер компонентны гына принимать итәбез.
Спутник Ви можно очередь белән керергә. Казанның әлеге сырхауханәсендә генә дә көненә йөзләгән кеше вакцина кадата. Медицина белгечләре сүзләренә караганда, соңгы вакытта нигездә студентлар һәм 65 яшьтән өлкәнрәкләр килә. Для безопасности. Тем более собираюсь в отпуск за границу. Мне родители тяжело перенесли. Минем әти-әнием каты авырды. Үземне дә, якыннарымны да саклау өчен прививка ясатырга булдым. Татарстанда көн сайын 7-8 мең кеше прививка ясата. Вакциналаштыру барышы акрыная төшкән. Табиблар моны җәйге яллар һәм каникуллар вакыты булу белән бәйләп аңлата. Рания Абдрахманова, Вероника Гайнединова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Казанда җәмәгать транспортында битлек кимәүчеләрне тикшерәләр. Август аенда гына да 9 мең кешегә протокол төзелә. Битлек режимын бозучыларны ни көтәсен тулырак реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Россия Дәүләт Думасы депутаты Марат Бариев Мәскәүдә куелган спектакльнең законлылыгын тикшерүләрен сорап Генераль прокуратурага мөрәҗәгать итте. Иҗтимагый палатада да авторларга тискәре бәя бирделәр. Исегезгә төшерәбез, Достоевский романы буенча куелган спектакльдә 175-нче гимназиядә атыш оештырган Илназ Галәвиевне төп герой иткәннәр. Россия армиясе академия театрында сәхнәләштерелгән преступление и наказание җәмгыятьтә дә зур ризасызлык уятты. Социаль челтәрдә халык Раскольников белән Галәвиевне чагыштыруларны аптырый. Кайберәүләр спектакльне террорчылыкны оклау дип бәяли. Театрда исә моны яшь режиссерлар остаханәсендә куелган әсәр ул зур сәхнәгә чыкмаска да мөмкин дип аңлаттылар. Андый әйбер эшләргә һичшиксез ярамый. Бу бик куркыныч әйбер, чөнки әйткәнемчә терроризм, экстремизм на үтеге күтәрергә, аларга ниндидер не күрсәтергә, позитив яктан сәхнәгә күтәрергә һичшиксез ярамый. Мин белән килешә алмыйм. Генеральный прокуратурага запрос ясадым. Менә шушы постановка ул безнең законнар кысаларындамы, безнең законнарга килешәме ул? Йөрәксез, кансыз кеше генә бүгенге көндә менә әле шушылай аны инде сәхнәләргә мендереп күрсәтергә ниятли ала. Фанатлар җыела, ниндидер яклаучылар чыга. Менә мәсьәлә. Иҗат кешесенә, шул ук режиссерларга, сценаристларга шуның турында уйларга кирәк. Нинди әсәрләр кирәк кешенең менә шундый кешесезлекләренә каршы торырга. Казанда тагын бер зур юл төзелешенә керештеләр. Вознесение тракты М7 трассасын Гвардия урамы белән тоташтырачак. Әлегә аның беренче өлешен Гвардия урамыннан Җиңү проспектына кадәр 4 чакрымга якын участокны төзү турында сүз бара. Бер якта казыйлар, икенче ягыннан җирне тигезләп таш салып киләләр. Бу күптән көтелгән юл ди Вознесение трактын төзүчеләр. Аны инде 1969 елда ук планлаштырган булганнар. Шунысы кызык, моннан ярты гасыр элек үк шәһәрнең генераль планын төзегән вакытта нәкъ менә шушы урыннан олы юл узачагын планга керткән булганнар. Моннан 50 ел элек әле юлларда транспортлар саны күп булмаса да, шундый алдынгы карашлы фикергә килгән булганнар. Бирдә төзелеш эшләре март аенда башланып киткән. Хәзерге вакытта бирдә 90 берәмлек техника эшләй. Беренче участокның беренче этабын 2023 елда кулланышка тапшырырга җыйналар. Һәм инде менә шу рәсемдә күренгәнчә заманча иркен юл барлыкка киләчәк дигән сүз. Сейчас ведутся в основном. Әлеге әзерлек эшләре бара, әмма Җиңү проспекты ягыннан инде тоннель төзи башларга мөмкин. Һәм менә бу урында Гвардия урамында корылма төзи башлау өчен вакытлыча әйләнеп узатырган юл салына. Кыскасы, яңа төзелүче юл Мамадыш трактының дублеры булачак. Бу үзәктән Универсиада проспектыннан һәм Әмәт магистраленнан М7 трассасына чыгуны җиңәйтергә тиеш. Эш барышын бүген Илсур Метшин карады. Это наша давнишняя мечта. Бу безнең күптәнге хыялыбыз. Ул шәһәрдән чыга торган магистраль, монда светофорлар булмый. Гвардия урамында Җиңү проспектындагы киселешләрдә тоннельләр ясала. Әлеге юл төзелгәч, Мамадыш тракты бушап калачак. Трассаның беренче чиратын Җиңү проспектына кадәр 4 чакрымга якын юлны 23 елга тәмамларга планлаштыралар. Моның өчен 12 миллиард сумнан артык акча кирәк. Хәзер республика бюджетыннан 500 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Акчаларның күп өлеше коммуникациялар чыгаруга тотыла. Бу катлаулы хезмәт. Әлеге яңа юл уза торган сәнәгать мәйданнары территориясендә киләчәктә заманча инфраструктурада барлыкка киләчәк. Күп катлы йортлар, балалар бакчалары сафка бастырырга җыйналар. Бу проектны тормышка ашыру өчен шәһәргә 70-кә якын шәхси җир участогын хуҗаларыннан сатып алырга кирәк. Яңа юлдан троллейбуслар да йөриячәк. Җәяүләр өчен 3 җир асты кичү ясау планлаштырыла. Юлның икенче чираты хәзер проектлау этабында. Илдар Сафиуллин, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.
Бүгін Татарстан премьер-министрі Әгерже районында булды. Алексей Песошин Иш-Бубуй ауылында Мөхәммәтжан Ахмәтжанов исемендәге музей йортының ачылыш тантанасында катнашты. Музей авыл тарихына һәм монда гомер иткән күренекле шәхесләргә багышланган. Премьер-министр Әгерҗедәге сырхаухана төзелешен дә карады. Аны заманча итеп җиһазландырачаклар. Алексей Песошин шулай ук ачык футбол манежын төзү эшләре белән танышты. Анда 20-га 40 метрлы футбол кыры, шишенү, медицина һәм тренер бүлмәләре булдырылачак. Эшләр октябрьдә тәмамланырга тиеш. Юллар салу, азык-төлек бәяләре һәм хезмәт хакы Татарстан халкы үз сорауларын бүген Россия Дәүләт Думасына депутатлыкка кандидат Анатолий Ивановка бирә алды. Мөрәҗәгатьләр минем депутат сервисы аша килә, әйтик, Яңа Шишмә районыннан ат тотучылар өчен субсидия кертергә кирәк дигән тәкъдим белән шалтыраталар. Икенчеләре авылда спортны популярлаштырырга тели. Моның өчен авыллар арасында футбол турниры уздырырга тәкъдим итәләр. Вопросы разные, с которыми мы сталкиваемся практически каждый день. Төрле сораулар килә. Бу юллар мәсьәләсе дә хезмәт хакын арттыру турында да сорыйлар. Барлык мөрәҗәгатьләргә җавап бирергә тырыштым. Ценообразование, значит, и многое-многое другое. Бүген Казанда начар ишетүче һәм күрүче кешеләрнең проблемалары хакында сөйләштеләр. Очрашуда Бөтен Россия начар ишетүчеләр җәмгыяте җитәкчелеге, министрлык һәм төрле оешма вәкилләре катнашты. Очрашуда әйтүләренчә, ишетмәүчеләр өчен белем бирү программаларын камилләштерергә кирәк. Моның өчен беренче сыйныфта ук ишарәләр телен өйрәнү мөһим. Шулай ук эшкә урнашканда ярдәм кирәк. Әйтик, бүген күп җирдә сурдо тәрҗемәчеләргә ихтыяҗ зур. Мәсәлән, Россия тимер юллары компаниясендә әлеге оешманың генераль директоры киңәшчесе Максим Тапинин сөйләвенчә, компания начар ишетүчеләр җәмгыяте белән хезмәттәшлек турындагы килешүне әзерли инде. Бүген без Бөтен Россия начар ишетүчеләр җәмгыяте белән килешүне әзерләү хакында фикер алыштык. Ул белем бирү һәм эшкә урнаштыруда ярдәм күрсәтү турында. Бүген Татарстанда 10 меңнән артык кеше начар ишетә. Начар ишетүчеләр җәмгыятенең төбәк бүлеге хезмәткәрләре тарафыннан аларга һәр төрле ярдәм күрсәтелә. Мәсәлән, республикада ишетмәүчеләр өчен диспетчер хезмәте эшли. Анда видео элемтә аша төрле сорауларга җавап бирәләр. Мондый мөмкинлек илнең кайбер төбәкләрендә генә бар. Бөтен Россия начар ишетүчеләр җәмгыяте белән бүген кунакханәләр берлегендә килешү төзеде. Әлеге документ начар ишетүчеләргә эшкә урнашырга ярдәм итүне күздә тота. Рестораторлар, шундый кешеләрне, кемнән бар ниндидер кызганычка каршы менә ишетми торган кешеләрне алар үзенә эшкә алалар, официант булып, аннарсын ниндидер бүлмәләрдә эшләүчеләрне. Роль артында бары тик хатын-кызлар гына һәм алар барысы да үзенең машина йөртү усталыгын күрсәтә. Казанда 21нче тапкыр автоледи бәйгесе үтте. Башта районнарда 300дән артык кеше катнашкан, бүген финалда иң оста 12 хатын-кыз көчнашты. Башта компьютерда имтихан сорауларына җавап бирәләр, соңыннан махсус майданчыкта гамәли сынау башлана. Монда килгән хатын-кызлар юл кагыйдәсен генә түгел, машина төзелешен дә иратларга караганда яхшырак белә. Автоледи конкурсы хатын-кыз машина йөртүчеләренең осталыгын елдан-ел избатлап килә. Многие из девушек действительно показывают пример. Хатын-кызларның күбесе юл йөрү кагыйдәләрен төгәл итеп башкара, машина белән яхшы идарә итәләр. Алар юлдагы хәрәкәт вакытында башка транспорт йөртүчеләргә дә игътибарлы. Газета, журналларга язылып бүләк иттеләр. Бүген Татмедиа җәмгыятендә күркәм гадәткә кергән акция узды. Абунәчеләре арасында призлар уйнаттылар. Җиңүчеләр 12 кеше. Төбүләк нәрсә? Фәрүзә Мәҗитова репортажы. Достать одну карточку. Тартмада 331 сан, шуның кадәр катнашучы. Алар киләсе ярты еллыкка 2 һәм аннан да күбрәк басмага язылучылар. Татмедиа җәмгыяте ярты ел саен алар арасында бүләк уйната. Язылучылары да арта бара. Сөендергеч момент, башка Россияның регионында кешеләр бар, Башкортстаннан, Красноярск өлкәсеннән бар. Һәм иң кызыгы бар гаиләләр әле һаман шундый 7-8 дана бергә журналлар язылучылардан бар. Галишан абый Нури Әхмәт гомер буе газетларга языла, 7-8 басма алдыра. Бу юлы бүләк уйнатуда да катнашып карарга булган. Отмаса да язылам ди. Мин язылсам, мәсәлән, кем языла дигән кебек. Татарча укымаган кеше гомердә бер мәртәбәдә ул татар газетасын укымый. Татар газетларын республикадан читтә яшәүчеләр дә алдыра. Бүләкләр уйнатуны алар интернетта туры эфир аша күзәтте. Пышкы, телефон, төп бүләк, скутерның хуҗаларын ачыкладылар. Бүләк отучылар Татарстанның төрле районнарында яши. Берсе Красноярск районыннан. Әлеге мизгелләрдә алар үзләренең бүләк иясе булуларын бәлки белмиләрдер. Төп бүләкне отучыга үзебез шалтыратып сөендерергә булдык.
Мен әйтем, синең фамилия бит, Пирая Памингалиева Мамадышта яши. 3-нче тапкыр шулай газеткә язылып бүләк отуы икән. 3-4 басма ала. Оныкларына да яздырган. Онығым Татар гимназиясында оқып Казанда. Аңышын сабам той салават күпер ялкын гел язылган аларга. 12 җиңүчегә бүләкләрне Татмедиа җәмгыятенә чакырып шәхсән тапшырачаклар. Фәйрүзә Мәҗитова, Гадел Мендубаев, Яңа гасыр каналы. Әлеге сәгать кәменә шулар иде. Сәламәт булыгыз. Срочно нужны деньги? Мы поможем. Специальные условия для пенсионеров. Оформите заявку в офисе вашего города или на сайте centrofinance.ru. Телефон 8 800 777 37 37. Вклад 6 звезд. До 6% годовых. Откройте вклад в офисах Акбарсбанка. Подробности на akbars.ru. Татарстанда 9-нчы ел сайын уздырыла торган Ачык Республика телевизион эшләүче эшләрнең «Наше время, безнең заман» иҗат фестиваленә старт бирелде. Катнашу шартларын bzzm.ru сайтында белә аласыз. Хорошую аптеку я могу угадать с 3 нот. Большой ассортимент, теплое отношение к покупателям, постоянные акции и низкие цены. Лето заканчивается. Успей получить подарок за покупку в Фармленде. С первой встречи ты легко поймешь. Фармленд, что надо. Если вы носите очки, это реклама для вас. Весь август в салонах Корт Оптика. Очки для зрения на заказ по пакету «Эконом» всего 990 рублей. Начинайте получать пенсию на карту «Забота». Вернем до 1000 рублей от покупок лекарств и продуктов. Оформите карту на сайте akbars.ru или в офисах банка. Hörmətli teatr сөючеләр, Галескар Камал театры сезгә шәһәр һәм республика көне уңаеннан 25 августтан 29-на кадәр үзенең иң популяр спектакльләрен тәкъдим итә. Билетлар сатуда 12 яшьтән өлкәннәр өчен. Бәйрәм концерты. Катнашалар Зайнаб Фәрхетдинова, Филус Каһиров, Вилюс Манов, Марсель Вагизов, Зарина Хәсәншина, Илгиз Мөхетдинов, Алина һәм Азат Кәримовлар, Илнар Миранов, Илюса Хужина, Илгиз Шейхразиев, Зөлфәт Зиннуров. 30 август. Филармония. Ипотека от 3,9%. На квартиры в Казани от Акбарсдом. Для всех и на весь период. Белкада Россия брендлары атналыгы. Фабрика бәясеннән чәшке, төлке, мутон һәм сарык иныннан 2000 тонн. Татарстан җиде. Hörmətli tamaşaçılar, Tinçurin teatrı sizni 19 avgustdan 29 avgustga kadar bulaşaq bəyram spektakllərində kütüb qala. Biletlər alırğa aşığınız. Данила Мастер. Памятник за 7 дней. 202 38 32. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыш бөгелмә баулы азнакайда кояшлы көн көтелә. Температура 38 градус, урыны белән 42 градуска җитә. Метеорологлар күзәтүе буенча 2021 елның 20 августы җәй аеның иң эссе көне булып билгеләнә. Төнлә дә кайбер районнарда температура 25 градус, явым-төшемнәрдә юк диярлек. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә-Мензелеста аз болытлы көн, явым-төшемнәрсез. Киләсе атнада җил юнәлешен көньяктан төньякка үзгәртә. Моның тәэсирендә көннәр бераз сүрелә, шулай да һава шартлары уңай сакланады дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачтада һава шартлары охшаш, көньяктан талган җил. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә алмашынучан болытлы көн, температура 37-39 градус. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта шулай ук аяз, кояшлы һәм эссе. Бу көннәрдәге көндезге температура белән төнге температура арасындагы зур аерма метеобәйле кешеләргә начар тәэсир итәргә мөмкин. Сәламәтлегегезгә мөмкин кадәр игътибарлы булсагыз иде. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Доктор Оз федераль челтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм бунлар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 70 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән.
Умыртка баганасы авырта башласа, хәрәкәт һәм мускулларның эше бозыла, кан әйләнеше начарлана, ичке органнар зыян күрә, хәтта паралич табылырга мөмкин. Авыру хәбәр итә. Доктор Оста дәваланырга вакыт җитте. Яңа технологиялар ярдәмендә доктор Оста бүсерләр эзсез югала. Хәрәкәт яхшыра, сызланулар кими. Доктор Ост умыртка баганасын дәвалау буенча яхшы клиника. Казанда температура 39 градуска кадәр, көньяк көнчыгыштан талган җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 753 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 33%. Җирнең мәгънәт кара тыныч. Бүгенгә менә шулар, сау булыгыз.